Кайнар сәламнар сезгә, дуслар. Без Чиләбе өлкәсендә, Кунашак районында һәм Карабулак авылыннан сезгә кайнар сәламнар җибәрәбез. Бу Кунашак районының иң татар авылларының берсе. Ни өчен татар икәнен сезгә безнең тапшыруда әйтербез. Без бит пешән вакытын эләктек. Шуңа халык та күпчелек эштә булып чыкты. Алардан берсе? Халык кайда, без шундай. Кансерәң бармы син? Хәзер булышабыз. Сагындым апа, менә пешән өчен. Бер икене булса да бәреп калыйм әле. Айдан? Сезнең пешәнлек? Айы. Ну, пешәнлекте без бунда эшлибез. Аха. Менә шулай тыныч кына эшләп ятканда, трактор пешән җыйган җиреннән туктамасынмы малай. О! Mana nişek mana tiyilsin. Kolay katanda mana. Hoppa. Hop. Odakla. Mana koydan taptığısın nişek. Oo, biz işlibez. Ha mana böyle ağır bit bu. Endi ağır. Zaten 10 aylı. Bunda ever tutkan yok yine. Oo, kora. Yok. Nişek bu eğlendirip mi? Eğlendirip sal bunu kolay. Ha. Mana kolay tartışsa mana kolay salan çünkü yata da koyar. Kora nişek oңайлы. Tegen дисенектен оңайлырак. Ни өчен Карабулакта пешәнгә зур игътибар бирелгәне аңлашылды. Мин көтү кайтадыр дип уйлаган идем. Бу авылда көтү йөрми икән. Сыерлар менә үзләре ничек кая телиләр, шунда ашыйлар, каядыр аларны булыннарга чыгаралар. Кемнәрнең сыерлары бар инде. Менә кич җиленнәре тулышкан, савымга кайтып баралар. Аңлаган кебек карап тора. Шулаймы? Инде бераз эшләп алгач, мәдәният йортына юл тота алабыз. Анда бит әллә кемнәр килә дип көтәләр бугай. Гади авыл малайлары икәннәрен белмиләр инде. Иң матур җырларны сайрап кына, яшик дөньяда сайрап кына. Без ул Идел диңгез юлларын кишеп килдек. Rahmetiniz karşılamız, zılık kıyvasımız bile. Siz üzüңіз отырыгыз, безгә урын менә монда отырыгыз дип әйтегез. Bizde kredite kudaklar в первую очередь. Кая утыртасыз, шунда утырабыз. Монда гадәт шундыйрак дип аңладым. Өстәлгә иң элек кунак кеше утыра, кая тели шунда, аннан гына хуҗалар. Бәлки бу бары тик очраклы рәвештә генә дә булырга мөмкин. Шуңа нәтиҗәләр алдан чыгармыйк. Карабулак авылының ничек итеп килеп чыгысына күз салсак, ул авылга татарлар иң беренче шул Казан ягыннан, Уфа ягыннан күчеп килгән булганнар. Авыл буенда бик зур елга аккан. Менә хәзер ул инечкенә булып калган инде безнең елгабыз. Шул кадәр куркыныч булып ага торган булган кайнам сөйләйдинде безнең. Без дә хатын-кызлар суга барганда сыйлышып кына бара торган идек. Ну хәзер ул елга бик кисерәйде. Елга буена урнашкан шул берничә семья килеп, менә бу авылның башына Махмутовлар, ок тәнлеләр дип әйтәләр инде. Шундый семья күсеп килә. Шуннан урта якка бер семья күсеп килә. Таджиклар, үзбеклар белән олар аралашканнар, шуның өчен безнең татарлар таджик, үзбек телләрен дә аңлыйлар. Менә шулай сөйләшеп утырганда да авыл турында күп мәгълүмат ишетәсең. Авыл элек-электән һөнәрле була. Тәрәзә йөзлекләре осталары, читек тегүчеләр, монда ат дирбияләре ясыйлар, шелтәрләр сукканнар, авыл базары белән дә тирә-якта дан тоткан. Нәрсә генә сатмаганнарында. Бүген дә базар төбе дигән атама сакланып кала әле. Өлкәннәрнең ярминкәләргә тирә-як халыкның килгәннәре хәтерендә. Карабулак авылының бер айырмалы ягы, ул башка авыллардан айырылып торган ягы, ул да булса, менә мондый йөзлекләрнең мин инде хәзер һәм менә шулай кисеп эшләнгән әйберләрнең рәшеткәләр менә мәсәлән безнең очракта бик күп була. Авылда берничә оста булган һәм инде әлеге осталар бөтен авылга, авыл кичкенә түгел, бөтен авылга әлеге йөзлекләрне ясап эшләп тора торган булганнар. Һәм инде бу һәм инде бу чын-чынлап нидер татарча әйткәндә искусство. Менә һәм бу авылның үзенең бер мәшһүр һөнәре. Бу моторлыкларны ясаган кеше Рафик әфәнде инде картайган. Эш коралларын да еракка алып куйган. Бары тик күңел килгәндә, хәл булганда гына алына хәзер.
Тик аның эшләре авыл өйләрен бүгендә бизәп тора. Сіз нешегерек ясадыңыз? Ясы идегіз бірін, истерлер бар ма аның? Ну, Қояндыр үйрендіңіз ме сіз аны? первое время мен занимался это грубой. Я сруб рубил сначала. Ну вот это, после сруба вот, татарша. запрос, срублар керекместен угас, башладым инде машину, фигурно. И для себя вот это свой дом разукрашивал, потом люди некоторые подходили, шуларга. Ясы идегіз. Ага. Рафик әфәнденең камера кабызуга рус теленә автоматик рәвештә күчә торган гадәте бар. Сез дә андый кешеләрне очраткансыздыр. Это катушка вот спирали пилим, вот так видали, наверное, има. Әйе. Үзігіз ясадыңыз? Ну, уже собирал. Ага. Вот это лобзик, вот лобзик этим. Вот этим лобзиком. Кесе идегіз. Ага. Қартайылды ма? Қартайылды. Что поделать? Раз, мында көпме байлық. Кунашақ якларындағы татарлар белән сөйләшкәндә, мында инде сөйләм айырмалыкларына игътибар итәсең. Менә Карабулак авылында кызык ул яктан. Мәсәлән, алар иш дип сөйләшәләр һәм инде кы дип сөйләшәләр. Мәсәлән, әйттем иш. Бу инде 16-нчы гасырлар уртасында Явыз Иван заманында качып килгән Казан татарлары. Һәм бар инде монда кы дип сөйләшәләр. Әйттем кы. Мәсәлән, аларның шундый сөйләмнәре бар. Алар инде менә мондагы татарлар, Сибир татарлары, алар инде аларга хас менә мондый сөйләм. Һәм нәрсәсе кызык, менә әлеге авылда бер ошында бер өлеше аларның Сибирчәрәк сөйләшә, бер өлеше Казанчарак, Казан артынчарак сөйләшә. Менә шундый ике яктан килгән татарлар бер авылда яшәүләре ниндидер үзенчәлекле сөйләм культурасы һәм холык барлыкка китерә. Карабулак булай ямле авыл. Кешеләре бик тирә дип әйтергә кирәктер. Минемчә, бу авылдан чыккан кешеләр кайда гына булсалар да бик югары менәләрдер. Кара ягы белән, чөмне ягы белән оска каратан. Менә шәйтәндә, менә шәгел, менә шулай салып баран бер-беренә, әкрен генә даңгына әйтеп. Бер Сибиркегә менә шундый талчына булса 40 штук кирәк. Кем аңлатты сезгә шулай? Әнкәем әйтәм ки, мин туганда әтиемә булган 74 яшь. Әниемә 74 әйе. Әтиемә 74, әниемә 40 булган. 40 булган. Әтинен Даятова минем әнкәйне алганда 7 малайы булган. 8нче кыз бала тапканда хатыны үлгән. Хатыны үлгәс, минем әниемнең атасы да инәсе дә булмаган. 16 яшь тулмаган. Шул карт бабайга 56 яшьлек бабайга бергәннәр әниемне. 56 яшьлек бабай. Бабай 56 яшьтә, кыз 16 тулмаган. Рүзәл, минеке булды. Менә шулай итеп алам. Аша суккылап алам. Haydi. Kale. Опа! Сабын озынрак итсән дан була. Дөресен генә әйткәндә, авыл буйлап йөргәндә кайдандыр читтән килгән кеше бит мин дигән хис тойгы юк. Үз авылыңа кайткан төсле. Кемгәдер булышасың, урамда исәнләшеп йөрисең, кунакка кирип чыгасың. Менә Фәкыя апаның да өенә килеп чыктык бит әле. Фәкыя апаның өенә кергәч, менә шундый элекеге әнисе тукыган паласлар өендә җыелган һәм монда дөресен әйткәндә, мин куркып кына басам. Ни өчен дигәндә, чөнки бу бик кыйммәтле экземплярлар дип тә әйтергә мөмкин. Бу алар өчен дә генә түгел, әле алар өчен аеруча, инде гомумән менә буларны кая булса да, нинди булса да, музейга да илтеп бирерлек әлеге паласлар. 80 толып китте. 80 толып китте. Әйе, сөзсө генә юбилейны үткәреп алдым. Кем туган көннәр белән сезне. Рәхмәт. Мин сезгә хәер букет әзерләдем, хәер бирәм. Ой, Алла кайгынам юклы. Үз кулларым белән ясадым. Үз кулларым аша сезне. Менә тотыгыз менә. Рәхмәт, бик зур сезгә. Озын Сокларыз демәм менә әзер. Керәсегез килсә, слов нету, менә күк төстә капка, сул якта ерак түгел. Менә рәхмәт бик зур барыгызга да. Менә күрдеңме? Менә ничә, бик күп түгел. Кай арадасың? Ничә көн авылларда йөрим бу арада. Бердә баскан юк. Сау булыгыз, гомерле булыгыз. Карабулакка килеп басырмын дип кем уйлаган. Әйе, авыл булгач авылча инде барсы да. Заманча әйткәндә, авылның да үзенең бер вайбы бар. Менә шул атмосфераны сезгә җиткерә алсак, тыныч итеп йоклый алабыз. Тамактан да ризык үтә. Ризык дигәннән
кунашакның иң төп ризыгын пешерәсе бар бит әле. Бүген без хәзер пешерәчәкбез дөге бәлеше дип беләм инде кичкенә генә. Бу минем татарча вак бәлеш дип әйтелә инде. Камырны мин дә яем дә яймән. Кабалан булды. Бу махсус шул ни өчен инде? Мин шуның өчен приспособить итеп алган инде. Уртадагысына менә шундый булган, менә шулайга эшлим. Аны япыш инде, әйме? Хәзер начинкасын салабыз инде. Мине уратты бәлеш эшләргә кайнам. Кайна әйбәт булды инде алайса. Энекәшнең туйы 25 ел тому назад. Күреше карсык бик ямны гына итеп бөрештергәдер шулай. Мин карап утырдым анардан. Алай гына бөрештергәле бик ямны итеп эшләп утырам. Мин алай эшләмидер. Озак ул шул карсыктан мин урандым, mana шу ямны итеп тир бөрештергәле, mana шулайга. Әйдәгез мине Шулай дөрес. Тәүге мәртәбәгә, конечно, кыенрак. Хәзер mana шунысын, mana шулайга ябыштырабыз. Бер-беренә mana шулай. Ашайга йомрылатып. Mana шундый вак мотор бәлеш. Бәлеш. Чагыштырып карагыз инде менә. Сезнеке ни киләчәк? Тәүге бәлешегез шуны. Яра беренче кыймакты ирле була диләр. Шулай сезгә. Безнең бәлешләр пеште. Кауып карыйсы килә. Үзең бит инде пешергән әйбер. Камыры ишкиткеч. Нишләгә дә шәп. Кыскасы, әгәр дә göbәдә яшәсәгез килә икән, ләкин кырт таба алмыйсыз яки кыртны озак эшләргә. Аласыз да җиңел генә, рәхәт кенә менә шулай пешерәсез дә куясыз. Göбәдәдән ким түгел. Тарихка баксаң, Карабулак авылы халкы усал дип әйтеп буладыр. Ә шул ук тарихның нечкәлекләренә игътибар итсәң, усал түгел, объектив икән, үзенең юлын ачык күргән, кирәкмәгәнен кабул итми торган. Безнең халкыбыз шуңа сакланып калган да бит инде. Үзенә нәрсә кирәк икәнен белгән халык, бөек халык ул. Кабат килеп йөрегез шулай. Без сезне көтәрбез. Сау исән булып, яме? Пешән быел, Аллага шөкер, шәп булды. Менә без дә һәр авылны төшергән саен ничектер шүмәлә куйган кебек, үзебезне шулай хис итәбез. Менә бүген тагын бер шүмәлә иеп куйдык. Карабулак авылыннан. Менә шулай без дә зур уңыш җыеп барабыз. Татар авыллары турында. Һәм әлбәттә инде сезгә күрсәтәбез һәм бу эшебезне дәвам итәбез. Чөнки кешеләр безгә бик күп рәхмәтләр әйтә. Дөрес юлдадыр дип ышанып калабыз. Инде дуслар, без сезнең белән әлегә сау булашабыз. Чиләбе ягыннан сау булыгыз, милләттәшләр.